Изге Рамазан айы дәвамында барлык теләүчеләрне дә кички ифтар ашын бүлергә, мөселманнарның рухи дөньясы, аларның мәдәнияте һәм гырыф-гадәтләре белән танышырга чакыралар. Рамазан айының 24-нче көнендә Мәскәү Татар штабы калабызның Ярдәм мәчетендә ифтар мәҗлесе оештырды. Ярдәм Милли Ислам Хәйрия фонды үз эшчәнлеген 2007 елдан алып бара. Беренче хәйрия акциясе биредә 2004 елда үткән. Бүгенге көндә әлеге фонд тарафыннан 10ннан артык юнәлеш буенча проектлар тормышка ашырыла. Фонд ярдәм иткән кешеләр саны елдан-ел арта. Мәчетнең яңа бинасында мөмкинлекләре шикләнгән кешеләрнең бөтен ихтыяҗлары исәпкә алынган. Биредә яшәү, укыту һәм тернәкләндерү өчен барлык шартлар да тудырылган. Яхшылык эшләү, ярдәм күрсәтү фондның төп бурычлары. Ураза айы мөселманнар өчен аерым бер гыйбадәт. Ярдәм мәчете Казан шәһәренең рухи тормыш үзәге. Изге Рамазан айы дәвамында биредә көн саен 1200 кешелек ифтарлар үткәрелә. Ә бүгенге ифтар мәҗлесен оештыручыларның берсе Мәскәү Татар штабы. Бу бик саваплы эш. Аның турында бөтен мөселман белеп тора, чөнки Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам әйткән, кем бер уразаткан кешене ашатса, үзе уразаткан күп савапка ирешә. Һәм инде бүген дә Мәскәү штабы татарлары менә бу зур савапка ия булырга теләгәннәр. Һәм инде безнең ярдәм мәчетендә күрмәүчеләрне, начар күрүче кардәшләребезне, башка загыйф кешеләрне, ятимләрне ашаталар. Һәм инде иншалла без ышанып калабыз, зур савапка ия булырлар. Мәскәү Татар штабы Казанда мондый чараны оештыруда беренче тапкыр катнаша. Килгән кунаклар арасында татар җәмәгатьчеләре, дини лидерлар, мәдәният һәм фән эшлекләре, эшкуарлар, иҗтимагый оешма вәкилләре дә бар иде. Bu izgi ayda şunday şuraшу milletteşlerimizin, dindeşlerimizin şuraшу özü bir savaplı kalem. Kötü biz где-то 200 kişi, значит, kalganları indi mıda meşitte kalgan kişiler kirayında biz alarını bütünsün kabul etəbiz. Bu bik известный, bu meşitni bütün kişi bile mında значит bik yaxşı işler işleyler. Кояш баю белән һәр кемне авыз ачарга, мөселманнарның мәдәнияте һәм гырыф-гадәтләре белән таныштырырга Мәскәү Татар штабы ныклап әзерләнгән. Рамазан чатыры кунакларын имам вәгазы, Коръән уку, шигырьләр һәм нәшидләр, бәйрәм табыны көтә. Яхшы юлда йөргән, начар юлда йөрмәй ул. Укырга йөри. Миңа 86 яшь. Инде хәзер мин җөрим җомга сайын шушында намазга. Бик шатланып, теге елны да бик шатланып каршы ифтарда булдык. Ел сайын ифтар мәҗлесләре үткәрәләр. Әлхәмдулилlah, Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәтен салып, 12 айның көзесе булган Рамазанны җиткерде. Ул көтеп алган кунак узак тормый, бетеп тә утыра инде. Узатырга да вакыт җитә. Бик ямансы көннәр дип әйтик, әлхәмдулилlah. Әмма ураза тоту бөтен бәндәгә дә хас. Нәкъ менә ифтар мәҗлесләре ислам диненең асылын, тынычлык ярату, киң күңеллелек һәм кунакчыллык сыйфатларын ачып бирә. Динара Хәбибуллина, Татарлар, Казан.